Алимент түләүләре ойрым контрольда тора. Һәр айның беренче җомгасында алимент түләттерү мәсьәләләре буенча гражданнарны кабул итәләр. Алимент түләттерү проектын эшкәлекләре турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Татарстан Республикасы буенча башкарма эшләрне оештыру бүлеге баш инспекторы Динар Латыпов. Динар әфәнде, хәерле иртә. Хәерле иртә. Әңгәмәне мондый сораудан башлыйк әле. Алиментлар кемгә түләнергә тиеш һәм аларны кем билгели? Россия Федерациясы Гаилә кодексы нигезендә ата-аналар бәлик булмаган балаларын карап тотарга тиеш. Ата-аналар балаларны карап тоту турында мөстәкыйль рәвештә килешү төзергә һәм аның уңайлы тәртибен билгеләргә хокуклы. Мондый килешү нотариаль яктан таныкланырга тиеш. Ата-аналар балаларын карап тотмаган очракта балаларны карап тоту өчен алиментлар суд тәртибендә алына. Бала белән калган ата яисә анадан тыш балик булмаган балага тагын баланың опекуны яки попечителе, баланың тәрбиягә алган ата-ана, улыкка алучы кеше, ятим һәм ата-ана тәрбиясеннән мәрхүм калган балалар оешмасы, опека һәм попечительлек органы да алиментка бирә ала. Әйе, закон буенча алиментның күләме нинди булырга тиеш? Алимент түләү турындагы килешү буенча билгеләнә. Алиментларның күләме ата-аналар тарафыннан мөстәкыйль билгеләнә, ләкин ул алиментларны суд тәртибендә түләтергәндә алынырга мөмкин булган алимент күләменнән кибрәк була алмый. Килешү булмаган очракта балик булмаган балаларга карата алиментлар аларның ата-аналарыннан суд тәртибендә түләттерелә. Бер балага ата-ана алган хезмәт хакының һәм башка керемнәреннән 4тән 1 өлеше күләмендә, 2 балага 3тән 1 өлеше күләмендә, 3 балага яки күбрәк балага хезмәт хакының ярты күләмендә түләттерелә. Якларның матди яисә гаилә хәлен һәм игътибарга лаек булган башка шартларын исәпкә алып, бу өлешләрнең күләмнәре суд тарафыннан киметелергә яисә арттырылырга була. Айрым алганда мондый хәлләргә түбәндәге хәлләр кертелергә мөмкин. Беренчедән, алимент түләүче кешенең балик булмаган һәм баликлык яшенә җитеп хезмәткә сәләтсез балалары, шулай закон буенча карап торган тиешле башка затлар булуы, алимент түләүченең аз хезмәт хакы алуы. Суд баланы карап тоту өчен алиментларны төгәл акча ярдәмендә дә түләттерелә ала. Мондый очракта алимент түләргә тиешле ата-аналарның даими ише һәм эш хакы яки башка кереме булмаса, яисә эш хакы даими булмаса, гел үзгәреп торса, яисә эш хакын кулдан, яисә чит ил валютасында алса. Аңлашылды. Менә бала өчен түгәрәкләр яки балалар бакчасына кирәк яракларны алу суммасы алимент суммасына керәме? Юк, бары тик акча күчерелү генә алимент булып санала. Балага уенчыклар, кием-салым яки башка әйберләр ярдәм рәвешендә бирелә икән, ул алимент булып саналмый. Мәсәлән, медицина ярдәме, санаторийларга, лагерьларга бару, бит инде яшерен батырын түгел, хәзер түләүле, алар шулай ук алимент суммасына керми димәк. Юк, алар алимент булып саналмый. Алиментлар килешүдә яки башкара документында күрсәтелгән ешлыкта һәм күләмендә түләнергә тиеш. Алиментлар ничек индексациялана һәм аларның минималь суммасы нинди? Төгәл акча суммасында алынган алиментлар индексацияланырга тиеш. Индексацияны я суд приставы башкаручысы, я алимент түләүче кешенең эш урыны буенча бухгалтерия башкара. Димәк, ул даими рәвештә индексацияланып килә. Менә әйтик, балага хәзер 10 яшьти, аерылышкан вакытта аңа ни бары 3 яшь булган. Һәм менә узган елларның барысы өчен дә алиментны түләтеп буламы? Алимент судка мөрәҗәгать иткән вакыттан башланып китә.
Әгәр суд барышында судка мөрәҗәгать иткәнчегә кадәр карап тоту өчен акча алу максатында чаралар күрелүе, ләкин алимент түләүче кешенең аларның түләүдән читләшеп йөрүе турында билгеләнсә, узган чор өчен алимент судка мөрәҗәгать иткәннән алдагы 3 ел өчен түләттерелергә мөмкин. Демәк, бары тик алдагы 3 ел өчен генә. Ә менә 7-8 ел үткән булса да ахыргы 3 ел өчен генә түләнелә, шулаймы? Нәкъ шулай. Динар әфәнде, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Кызганычка каршы вакытыбыз чикле һәм без сезнең белән әле әңгәмәне киләсе чыгарылышларда дәвам итәрбез. Рәхмәт.